Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Куликов Айса Рәшит улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мәрьям, кызы Гүзәл, улы Арслан кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез тумышы белән зур Ширкле авылыннан. Мәктәпне тәмамлап, 2 ел илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайта һәм үз теләге белән Шацк шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумын тәмамлый. Инде 32 ел ул безнең гаиләбезнең башлыгы булып, миңа һәм балаларына да бик йомшак күңелле, иң якын кешебез булып яши. Өстәвенә, ул бар дус туганнарга да, күрше-күләнгә дә беренче булып ярдәмгә ашыгучан. Кайсы ягын гына алмыйм, барысы да сокланырлык аның. Мин сине бик яратам, акыллым, һәм бәхетле хатын-кыз булып яшәргә мөмкинлек биргәнең өчен рәхмәт укыйм. Кадерле тормыш иптәшем. Бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәр чак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза тулган көндәлек. Кайсы елның, кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Бу тормышның озын юлларыннан атладың да, һаман атладың. Кеше дигән, булдыклы ир дигән исемеңне горур сакладың. Яшигәле якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны. Олыгайган сайын иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык сагышны. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче тиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сокланабыз, әти. Син үрнәк тә безгә, дирәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине тиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Кадерле Айса Рәшитович, яраткан хатыныгыз һәм балаларыгыз сайлаган җыр безнең тапшыруда яңгырый. Бәхетле булыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бул икебез бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан. Чын
Turmuş yollarında bir köp güç kirek Yürekteki cırını jirge taratıp Jırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şatlık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek dolsun Sina avır çaklarda Günelene şatlık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek dolsun Sina avır çaklarda Tuğan kınını bügen Türlü bülekler Çını köngülden çıkan Matur tilekler Şatılık taqaydıda Bulik biz birge Ayırmasın yazmış Bizine gömerge Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngülüne şatılık dolsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Sina avır çaklarda